Нурулла хәзрәт, гөмбә җыйганда урманда менә адашалар соңгы вакытта бик күп кенә кешеләр. Ислам дине буенча адашмас өчен нишләргә кирәк? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Әгәр дә берәр кая барсаң, адашмас өчен әлбәттә кая барганыңны белергә кирәк. Чөнки без бит инде болай гына белмәгән җиргә кереп китә алмыйбыз, сакланырга кирәк. Шуңа күрә дә саклану, урынны өйрәнү, шулай ук инде анда булган кешеләрдән сорашу бу сөннәт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай эшләгән. Берәр кая барса, юлны белүче яхшы кеше белән барган, һәм инде аны үзенә теге алып баручы, юлны күрсәтүче итеп аның артыннан ияреп бара торган булган. Инде әгәр дә син хәзер шулай барып та белгән җириңдә дә мәсәлән адашкансың икән, беренче булып каушамаска кирәк. Чөнки Аллаһы Тәгалә синең белән. Аллаһы Тәгалә бер вакытта сине ялгыз гына калдырмый. Кеше бер вакытта ялгыз калыр. Аның белән бар аның Алласы. Шуңа күрә дә иң беренче булып тыныч күңел белән тезләнеп намаз укып, Аллаһ Тәгаләдән шушыннан чыгуны, юлны табуны сорарга кирәк. Аллаһы Тәгалә үз чиратында инде аннан соң юлны күрсәтә. Барды күрә белергә кирәк шушы күрсәткән юлларны, һәм инде әлбәттә чыгу юлларын шул вакытта табарга була. Шул ук вакытта әйтик, МЧСниклар биргән киңәшләрне тотарга кирәк. Мәсәлән, күп йөрмәскә, әллә кая тирәнгә кермәскә, бәлки адашкан җириңдә тору хәерлерәк диләр алар, чөнки эзләргә җиңелрәк булсын дип инде. Һәм әйдәбит иң мөһиме каушамаска. Аллаһ Тәгаләдән дуа кылсак, каушамасак, курыкмасак, аңа тәвәккәл кылсак, Аллаһ Тәгалә мөселман иманлы кешене калдырмый, ташламый.